Исәмісіз жұмға яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген безнең программада. Сәхнәнең тожы. Татар театрының алтын шыры белән хушлашабыз. Салимҗанов шыры, Шепкинчылар дәвре белән хушлашабыз. Бүген Казанда легендар артист Ринат Тажетдиновны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсеменнән Алия Сабирова. БРИКС саммиты белән бәйле Казан мәктәпләрендә көзге каникул иртәрәк башлана. Безнең беренче бала, безнең өчен барысы да яңалык. Шуның өчен отпуск алдым, ял итәбез бергә. Иртәрәк башланачак көзге каникулны каршы алучы балалар һәм ата-аналар белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Татарстан, Казакстан араларын якынайтып, татар жазушыларының прозасын қазақ тіліне аударып, осы кітапты бір кітап Алматыда, бір кітап Қазан шаарына басып шығарылып. Бүген язучылар берлегендә яңа 2 китап тәкъдим иттеләр. Алар нәрсәгә багышланган? Бу хакта Лиана Бәхтиева. Бүген Казанда Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Ринат Тажетдиновны соңгы юлга озаттылар. Театр дип янып йөргән 60 елдан артык гомерен Камал сәхнәсенә багышлаган шәхес иде ул. Хушлашу мәрәсиме дә шушында үтте. Республика җитәкчелегенең тулы составта катнашуы, тамашачының спектакльгә кебек үк зал тутырып килүе олуг ихтирам билгесе. Рөстәм Миннеханов Ринат Тажетдиновның республика мәдәниятен, милли театрны үстерүгә керткән зур өлешен билгеләп үтте. Һәм шандырып әйтте. Легендар артистның исемен мәңгеләштерәчәкләр. Рухлы, киң күңелле, ихлас Ринат Тажетдинов турында истәлекләр Алия Сабирова материалында. Легендар артист Ринат Тажетдинов белән хушлашырга иртәдән үк халык агыла. Камал театры залы тулы. Тамашачы да, республика җитәкчелеге дә биредә. Һәммәсе аның бөек шәхес булуын, бакыйлыкка күчүен милләтебез өчен зур югалту дип билгеләп үтә. Татар халкы өчен зур шәхес. Аның бөтен хезмәте, шул безнең телебез, республикабыз үтәрү, саклау, бөтен хезмәте шушы Камал театрында узды һәм аның зур уңышлары булды. Әлбәттә без Ринат аганы гел истә тотарбыз. Аның белә бәйле аның исемен мәңгелеккә урын табырбыз һәм истә тотарга булырбыз. Арабызның да исемнәрен, тормыш истәлекләрен безгә калдырырга тырышырга кирәк. Әгәр дә моңарчы кой ниндидер ничә җирләре эшләнми кала, безгә аларны да төзәтергә кирәк. Çünkü biz sәләтле халык, үзебезне яратабыз, халкыбызны яратабыз. Барлык республикада яшәгән халкыбызны шуңа күрә тиешле рәвештә хөрмәт күрсәтергә кирәк. Театр ул бер килеп ләктеңме аннан чыгып китәлмисең. Аннан кытылып булмый. Шулай булада Мәскәүнең Шепкин исемендәге театр училищесын тәмамлаган Ринат Тажетдинов 1961 елда Камал театрына килә һәм гомере буе шунда кала. 6 дистә еллык иҗат юлын аның белән Равил Шәрәфиев үткән, гримеркалары да бер булган. Иң талантлы артист. Ана Мәскәүдә укыганда безнең курс җитәкчесе дә иң яраткан студенты иде ул. Шаулатып, сәхнәне килеп керде сәхнәгә, һәм шулай дәвам итте. Ул сәхнәдә иң төп рольләрне уйнады. Безнең уртак йортыбыз изге Болгар бар. Иксез-чиксез далаларны биләгән кыпчаклар бар. Сәхнәдә геройларының ничә тормышы яшәлгән. Безнең замандашлар, тарихи шәхесләр акыл ияләрендә уйнаган ул. Болгар чорының мәшһүр шагыйре Кулгали, дастан каһарманы дигәй дисеңме, тотрыксыз хулыклы баскетболистмы. Сүнгән йолдызлардан Адыр бирәсез кызда Карандышев була. Әйдә Ринат Тажетдинов иҗатының иң югары ноктасы Муса Җәлил ролен башкаруыдыр мөгаен. Ринат абый уйнады Муса Җәлилне. Искитмәле. Аның пьеса булай, пьесада шамаган иде ул ниндер публицистика кебек иде, ләкин Марсель
Руфан абыйның сәләте, Марсел абыйның таланты, Ринат абый Таждиновның сәләте белән бергә кушылып, ул искитмәле зур спектакль иде. Ижады сәләтеннән кала аның кешелекле, ярдәмчел, кайгыртучан булуын искә алалар. Хыялланган Отеллосын уйнамаса да 29 яшендә үк Тукай бүләген ала ул. 2016 елда театр сәнгатенә керткән зур өлеше өчен Россиянең алтын битлек премиясенә лаек була, ләкин аның өчен иң зур бәя тамашачы мәхәббәте. Көн сайын чыгып, тамашачының күзенә карап сөйләшәсең. Сәхнәдә уйнаулары прямо күзенә алмаслык, шуны хәтле әйбәт кеше иде. Вообще онытмаслык. Аллаһ Тәгалә тарафыннан биргән бөтен талантын халыкка тапшырды. Һәр роле аның зур җиңү иде. Очрашканда, ягъни хәл талип дип шулай торып, кирип, тормышлар ничек дип, эшләр ничек дип шулай сорашадыр. Һәр вакытта үзенең җылы сүзен әйтеп китәр иде. Ул матур кеше булды, күркәм кеше булды. Ринат Тажиддиновны Яңа Татар зиратында җирләделәр. Олия Сабирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көннең төп яңалыгы БРИКС саммитында катнашу өчен Казанга Берләшкән Гарәп Әмирлекләре һәм Кытай башлыклары шәхсән киләчәк. Бу хакта бүген Мәскәү Кремлендә хәбәр иттеләр. Дәүләт башлыкларын Россиядә рәсми эш сәфәре белән 21 октябрь көнне көтәләр. Бүген Владимир Путин БРИКС илләренең матбугат чаралары җитәкчеләре белән очрашты. Саммитның программасы турында сөйләде. Президент үзе 17 очрашу уздырачак, вакыйганы йомгаклаучы матбугат конференциясендә катнашачак. Аның сүзләренә караганда, БРИКС белән халыкның кызыксынуы арту, матбугатта яктыртуга бәйле. БРИКС бүген планета халкының 45%-ын һәм коры җирнең 3/1 өлешендә урнашкан илләрне берләштерә. Сәүдә әйләнеше һәм дөньяда сату алу арта, диде президент. 30 стран на сегодняшний день изъявили желание в той или иной степени сотрудничать вместе с БРИКС, так или иначе присоединиться к деятельности организации. Поэтому вот это зримый эффект от присоединения. Сразу за вот этой волной нарастает следующее, но здесь мы должны вместе со всеми членами организации внимательно посмотреть, как относиться к расширению. Точно совершенно мы никого не будем отталкивать, точно совершенно двери открыты. Как выстроить эту работу, это мы с коллегами, с моими друзьями в Казани, когда встретимся, обо всем поговорим. Бүген шулай ук Мәскәүдә БРИКСның эшлекле форумы оештырылды. Ул гадел глобаль үсеш һәм иминлек өчен төрлелекне ныгыту дип атала. Катнашучыларны Владимир Путин сәламләде. Дөньяда сатыла торган товарларның чириге нәкъ менә БРИКС илләренә туры килә. Бигрәк тә тотрыклы икътисади үсеш булган дәүләтләргә, диде ул. Президент әйтүенчә, Россия БРИКСтагы партнерлары белән транспорт юлларын җайлый, йөк ташу өчен төньяк-көньяк коридор әйбәт эшли. Эти континентальные артерии призваны обеспечить короткие, выгодные торговые пути, связать крупные промышленные, сельскохозяйственные и электроэнергетические узлы с потребительскими рынками. БРИКС саммитында катнашучыларга Татарстанда эшләгән товарларны күргәзмәдә күрсәтәчәкләр. Ул республиканың сәнәгать тармагы мөмкинлекләрен кулачлый. Бүген техниканы Дәүләт Советы каршына тезә башладылар. Урамда КАМАЗ йөк машиналары, узышларда катнашучы техника урын алган. Ансат вертолетының санитар һәм полиция хезмәте өчен ясалган модельләрен күрергә мөмкин. Күргәзмәнең җиңел машиналар өлеше аерым игътибарга лаек. Бирдә Татарстан автомобиль сәнәгатенең танылган маркалары бар. Әйтик, Аурус машинасы. Еш кына Россия президенты аңа утырып хәрәкәт итә. Күргәзмәдә газда йөрүче автобуслар, авыл хуҗалыгы техникасы, яхта көймәләр, пассажир самолетларының проектлары тәкъдим ителгән. Биредә 50 компания һәм 13 сәнәгать предприятиесе катнаша. БРИКС саммитында катнашырга 300-дән артык дәүләт вәкиле теләк белдергән. Бу вакыйганың ни дәрәҗәдә кулачлы булачагын аның белән бәйле соннар күрсәтеп тора. Казанда саммит көннәрендә 2000-дән артык журналист эшләячәк, 250-дән артыгы чит илнекеләр, шулай ук 16 телне тәрҗемә итү мөмкинлеге дә булачак. Кунакларга 800 волонтер ярдәм итә. Саммитта катнашучыларга яшәү өчен 6000-дән артык номер әзерләнгән. БРИКС белән бәйле 5 сорауга 5 җавап алдагы материалда.
БРИКС саммитына күпме кеше килүе көтелә? БРИКС саммитына чакыру 38 дәүләт башлыгына юлланган 24 илнеке Казанга киләчәген әйткән. Саммитта 32 дәүләттән делегацияләр катнашачак. Халыкара чараны яктырту өчен 2080 журналист җәлеп ителгән. Аларның 1200-гә якыны Россиянекеләр, 800-дән артыгы чит ил журналистлары, 57 илдән масса күләм мәгълүмат чаралары гариза юллаган. Иң активлары Һиндстан белән Кытайдан. Саммитта катнашучылар кайларда яши, аларны ашату ничек оештырыла? Саммит кунакларын башкаланың 58 кунакханәсендә кабул итәләр. Алар өчен 6616 номер әзерләнгән. Делегация башлыклары махсус коттеджларда яшәячәк. 21 президент люксы әзерләнгән. Аларның 13-ен БРИКС саммиты өчен махсус булдырганнар. Мәйданнары 100-250 квадрат метрлы. Һәр кунакханәдә инглизчә иркен аралашучы хезмәткәрләр бар. 20 отельдә, кайбер башка телләрдә дә сөйләшә белүчеләр эшли. Меню төзегәндә кунакларның төрле милләт һәм дин вәкилләре икәне исәпкә алына. Әйтик, мөселманнар, индуслар өчен тыелган ризыклар әзерләнми. Вегетарианнарны да аерым ашаталар. Кайсы телләрне белүче тәрҗемәчеләр эшләячәк? БРИКС саммитында нигездә төп 6 телдә аралашучы рус, инглиз, Кытай, Португал, һинд һәм гарәп сөйләмен белүче тәрҗемәчеләр эшләячәк. Алар арасында 16 телдә сөйләшә алучылар да бар. Халыкара вакыйгага күпме волонтер җәлеп ителә? БРИКС саммитында 830 волонтер катнашачак. Аларның 253-е чит илнекеләр, һәрберсен махсус укытканнар. Алар кунакларны каршы алып, яшәячәк урыннарына озатып, кунакханәләрдә кирәкле ярдәмне күрсәтеп тора. Волонтерлар саммит очрашулары узачак мәйданчыкларда да эшли. БРИКС саммитына килүчеләр нинди төр транспортта йөрәячәк? Саммит кунаклары өчен аэропорттан Казан үзәгендәге тимер юл вокзалына кадәр өстәмә 176 рейс оештырыла. Алар 20 минут сайын кузгалып китәчәк. 19-ннан 25 октябрьгә кадәр поездлар иртәнге 7-нче яртыдан кичке 11-нче яртыга кадәр хәрәкәт итә. Калган пассажирлар өчен көндәлек йөри торган 20 рейс та гамәлдә була. Бүген укыдылар да каникулларга таралыштылар. Казанның кайбер мәктәпләрендә дүшәмбедән балаларның көзге ялы башлана, БРИКС саммиты уздырылу ширекне иртәрәк тәмамларга мөмкинлек бирде. Каникуллар вакытында шәһәр балалары экскурсияләргә бара алмаячак, сыйныф белән табигатькә чыгып та булмый. Аның каравы вакытны гаилә белән уздыру мөмкинлеге бар. Чөнки кайбер ата-аналар читтән торып эшли, бакчаларда дежур төркемнәр генә оештырыла. Илдар Сафиуллин бу атнада ахыргы тапкыр дәрескә килүчеләрне мәктәп капкасы төбендә каршы алды. Каникул ул ялы төргә. Укып ардыңмы? Әйе. Казанның 2-нче татар гимназиясендә 1-нче сыйныфта укучы Сәйдәш Җамалтдинов белем алуның энә белән кыю казу икәнен бик тиз аңлаган. БРИКС саммиты узу яхшы булды, каникулга иртәрәк чыгабыз ди. Ауга кайтырга. Бабайга әбигә булышам, кәзә шатам. Иртәнге 7 генә тулып китсә дә мәктәп тирәсе гөрләп тора. Балалар салмак кына сабак алырга атлый, аларны узатучы ата-аналар эшкә ашыга. БРИКС саммиты белән бәйле башкалада 1-нче ширек бер атнага алдынрак төгәлләнә. Башлангычлар бүген укыйда ялга китә, калганнар иртәгәдән. 10 көн ял иткәч 30 октябрьдә укырга киләләр. Иртәрәк башлангач авылга кайтып китәбез инде без шулай. Каникуллар башлануга. Улай Бала ничек бәки бала инде көтте каникулны. Яллар бит 7 ноябрьдән була, ноябрь бәйрәмнәрендә. Балалар ялда октябрь азагында. Менә шу балалар белән әзрәк булабыздыр инде. Безнең өчен аерма әллә нәрсә без тыймадык. Барыбер ул соңрак булса да, хәзер булса да, менә хәзер погода матур тора. Бәлки даже әйбәтрәк торда, авылда ял итәрләр без, хавасап һавада. Балалар белән бергә һәр вакытта күңелле, тем более күп әти-әниләрне удаленкага җибәрәләр. Алар балалар белән бергә булачаклар. Вәли Әхмәтовлар гаиләсе өчен бу тәүге каникул. Баладан бигрәк әти-әни куана. 1-нче сыйныфтагы Ниязның ширекне тәмамлауына туры китереп, ата-анасы отпуск алган. Шәһәр шау-шуыннан арынып тору өчен туган яклары апаска кайтып китергә ниятлиләр. Каникул вакытында без өстәл уеннары уйныйбыз, китаплар укыйбыз, рәсем ясыйбыз, пластилиннан әвәләргә ярата Нияз. Сафиннарга отпуста алып торасы булмаган ир белән хатын БРИКС саммиты белән бәйле өйдән генә эшләячәк. Шәһәр безнең үсә, шәһәр безнең бик матур. Внутренний туризм хәзер безнең бик күп туристлар. Популярный бик безнең шәһәр. Каникул булса да үй эшләре бирелә, укучылар алган белемнәрне ныгытырга тиеш. Мин музыка мәктәбен бетерәм, 7нче ел. Аны кабатлармын.
ял иттермен. Гадәттә көзге каникул бер атнага соңрак башлана. Хәер, Казан мәктәпләреннән тыш башка җирләрдә ул быел да шул ук. Озакка сузылган җәйге яллардан соң яңа уку елындагы беренче чирек төгәлләнүен укучылар түземсезлек белән көтә. Бигрәк тә мәктәп системасына ераклашып кына килүче беренче сыйныфлар өчен ул аеруча тансык. Ә инде быел Казанда узучы саммит белән бәйле әлеге үзгәреш балаларның яшьлек хатирәсендә тарихи вакыйга булып, гомерлеккә уелып калачак. Каникул вакытында укучылар экскурсияләргә бара алмаячак, сыйныф белән табигатькә чыгуларда булмый. 21 октябрьдән 24-нә кадәр өстәмә белем бирү учреждениеләре эшләмәячәк. Ә югары уку йортлары студентлары өчен дистанцион уку режимы 28 октябрьдә генә туктатыла. Башкаладагы балалар бакчаларында бары тик дежур төркемнәр генә оештырыла. Бакчага бармаган көннәр өчен түлисе булмый. Әгәр дә сораулар килеп чыкса, номеры экранда күрсәтелгән телефонга шалтыратырга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Казан халкын игътибарлырак булырга һәм шикле затларга юлыксалар, моның турында хукук саклау органнарына хәбәр итәргә чакыралар. Бу террорчылык актлары кылырга ниятләгән кешеләрне ачыклау һәм мондый хәлләрне булдырмау өчен кирәк. Кемнәрдер фатирны пилотсыз очу аппаратларын саклау өчен арендалаган кебек тоелса, кичекмәстән полициягә җиткерергә кирәк. Түгел яшәү яки эшләү урыны булмаган исерткеч эчемлекләр, наркотиклар кулланучыларның үз-үзен тотышу үзгәрсә, Татарстанга читтән килгән шикле кешеләр торак сатып алса, Кибеттә зур күләмдә ризык, көнкүреш әйберләрен тупласалар, һәр төрле күзәтү чаралары, корал һәм шартлаткычлар белән кызыксынсалар, урман паркларда землянка казысалар, бу турыда да әйтергә кирәк. Россиягә кушылган яңа төбәкләрдән күченеп кайтып, дәүләт органнары хезмәткәрләре белән элемтәгә керергә теләмәүче һәм социаль түләүләрне алырга ашыкмаучылар да шик уятырга тиеш. Мондый кешеләр турында мәгълүматны номерлары экранда күрсәтелгән телефоннар аша җиткерү мөһим. 2013 елда Универсиада, 2018-дә футбол буенча дөнья чемпионаты WorldSkills киләчәк уеннары Казан, мондый дөнья күләм вакыйгаларга еллар аша килде, һәммәсен уздырган саен оештыру дәрәҗәсен күтәрде. Спорт вакыйгасы булсынмы, икътисади форумма югары бәя алды. Аннары Казан, Татарстанның исеме бренд кебек таналды. Елдан-ел башкалага зур дәрәҗәле чараларны үткәрүне ышанып тапшырулары инде гадәти хәл кебек тә кабул ителә. Саммитка илткән юл безнең күзәтүдә. Приветствую вас на Всемирной летней универсиаде в Казани. Исәмисез. Татарстанның халыкара вакыйгалар ел язмасы 2013 елда башланды. Универсиада 162 ил, 11 меңнән артык спортчы. Яланкырда калкып чыккан универсиада авылы, 45 мең тамашачыны сыйдыра торган стадион, юллар, спорт сарайлары. Булар барысы да федерациянең югары бәясен алды. Сез булдырдыгыз. Фису гелесе исеменнен зесге сур гайрхмат айлтесем киле. 2015 елда су спорты буенча чемпионат уздырдык. 190 ил, 2000 ярым спортчы катнашты. Ярышларны югары дәрәҗәдә оештырган өчен Рөстәм Миңнеханов ФИНАның алтын ордены белән бүләкләнде. Без Казанда үзебезне идәге кебек хис иттек. Ярышларның югары дәрәҗәдә оештырылуы, спорт сарайларындагы мөхит барысы да искиткеч иде. Халыкара йөзү федерациясе тарихында бу иң яхшы чемпионат булды. 2017-дә конфедерацияләр кубогы, 2018 елда футбол буенча дөнья чемпионаты. Футбол йолдызлары, төрле илләрдән килгән җанатарлар башкала гөрләп торды. Халыкара футбол федерациясе президенты шәхсән килеп, югары дәрәҗәдә оештырган өчен рәхмәтен җиткерде. It's a city which not only has a rich culture, history. Сез зур эш башкардыгыз, моның белән горурлана аласыз. Мин дә сезнең белән казанышларыгыз белән һәм үзем өчен шундый искиткеч шәһәрне ачуым белән горурланам. Миңа дөньяның иң матур шәһәрләренең берсендә эшләргә туры килде. 2019 елда Казанга инде башка форматта WorldSkills эшче һөнәрләр чемпионатында катнашучылар килде. Ил тарихында беренче тапкыр ярышлар өчен Казан Экспо күргәзмәләр үзәге төзелде. Уверен, нашим гостям понравилась Казань. Блестящий, энергично развивающийся город с древней историей и молодой. Спасибо, Андрахмат. Ил җитәкчелегенә халыкка аерым рәхмәтемне белдерәсем килә. Казандагы чемпионат мондый төр ярышларны уздыручылар өчен үрнәк. Аңа кадәр ел сайын Татарстан мөселман дәүләтләре катнашында Казан форумы уздыра иде. 2023 елдан ул Владимир Путин указы белән Россия ислам дөньясы халыкара икътисади форумга әйләнеп, федераль дәрәҗәдә үткәрелә башлады. Highly honored and privileged to address
Qozon форумы Россия һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасының ныклы эшлекле лентәләр булуына дәлил. Ислам илләре белән мөнәсәбәтләрне ныгыту өчен бу зур мөмкинлек ача торган урын. Ел башында Казан киләчәк уеннарын каршылады. Башкалага 107 илдән 2000 кеше җыелды. Ачылыш тантанасына 7 илдән президентлар шәхсән килде. Мы гордимся высочайшим уровнем организации самых ярких, масштабных международных спортивных соревнований. И многие из них прошли именно здесь, в Казани. Этот город, как и весь Татарстан, в полной мере соответствует содержанию, духу игр будущего. Самобытный, многонациональный, богатый культурами разных народов, он свято хранит наследие предков. И при этом всегда открыт новому, смело берется за самые сложные, новаторские проекты и блестяще их выполняет. Җәй көне БРИКС уеннары узды. Спортның 27 төрендә 3000 спортчы катнаша. Халыкара дәрәҗәдәге вакыйгалар әнә шулай бер-бер артлы алышынып тора. Хәзер безне иң зурысы БРИКС саммиты көтә. Аны Россия уздырачак иң мөһим чара дип атадылар инде. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. БРИКС саммиты ачылышына Казанда һава торышы да яхшы булачак. Киләсе атна башында синоптиклар аяз көннәр фаразлый. Көндез 11 градуска кадәр җылытачак. Антициклон килү сәбәпле Татарстанда бу елларда да явым-төшем көтелми. Шимбә төненә -4, көнчыгыш районнарда -7 градуска кадәр салкын булачак. Якшәмбе төнендә дә -7-га кадәр суыта. Көндез синоптиклар +11 градуска кадәр җылы фаразлый. Димәк, алтын көз безне сөендерүен әле дәвам итә. М7 трассасының Түбән Кама белән Ярчаллыны урап уза торган өлешендә төзелеш тәмамлану алдында тора. Асфальтны салып бетергәннәр инде. Чыдамрак булсын өчен аны 3 кат итеп җәйгәннәр. Хәзер электр баганалары, юл билгеләре, тавышны киметүче экраннар куясы кала. Трассаның әлеге өлеше 81 чакрымга сузылган. Юл 4 полосадан тора. Анда 10 күпер, өстен узучы 5 транспорт шишелеше, 11 юл үткәргеч булачак. Объектны ел ахырына кулланылышка тапшырган ниятлиләр. Эшләр имен сыйфатлы юллар илкүләм проекты буенча алып барыла. Әлеге юл Мәскәү, Казан, Екатеринбург тиз йөрүшле трассасының бер өлеше булачак. Хәзер казах язучыларының шигырьләрен татар телендә, татар проза әсәрләрен казах телендә укырга була. Бүген язучылар берлегенең Тукай клубында яңа 2 китапны тәкъдим иттеләр. Хәзерге заман казах шигърияте антологиясе дип аталганы Казанда, Җаныңның бер өлеше дигәне Алматыда бастырылган. Бу китаплар әдәби бергәлек дигән проект буенча дөнья күрә. Аның максаты төрки халыкларының әдәби әсәрләреннән уртак китап фонды булдыру. Теманы Лиана Бахтиева дәвам итә. Татарстан язучылар берлегендә чын бәйрәм. Бүген монда яңа гына бастырылган 2 китапны тәкъдим иттеләр. Казакъстаннан да иҗат әһелләре килгән. Башкала белән илһамланып, Габдулла Тукай җирендә дуслык нурын таратам дип шигырь дә язганнар. Келемде өбем өйткәне Казаным сені яратам. Казакъстанда киң танылу алган төрле буын казак шагыйрьләренең иҗатын хәзер татар телендә дә укып була. 250 шигырь хәзерге заман казак шигърияте антологиясе китабына тупланган. Монда Баянгали Әлимҗанов, Йолдыз Бойсак, Ирлан Юнус, Куәт Әҗисулы әсәрләре бар. Тәрҗемә эше гаять четерекле эш, чөнки шигърияттә бигрәк тә беренчедән аның эчке ритмын тотырга кирәк шигырьне. Иң беренче эчке ритмга керә алмыйбыз икән, біз шигырьне шагыйрьнең үзенең хиссияты белән бирә алмаячакбыз тәрҗемәдә. Китапны Газинур Мурат белән Илсөя Ихсанова төзи. Казак теленнән татар теленә шигырьләрне Марат Кәбиров, Йолдыз Миңнуллина, Радиф Гаташ, Рәфис Корбан тәрҗемә иткән. Эшне 4 айда башкарып чыгалар. Китап 500 дәнәдә бастырыла. Татар жазучыларының прозасын казак теленә аударып, осы китапты бер китап Алматыда, бер китап Казан шәһәрендә басып чыгарылып, казак язучылары безнең әдипләрнең проза әсәрләрен тәрҗемә иткән. Китапны Җаныңның бер өлеше дип атаганнар. Тәрҗемәчеләр, язучылар аны ярты ел эчендә әзерли. Biz Tatar әңгімелермен таныстық, оқыдық, аудару барысында біз қуандық. Татар прозасы өте биік деңгейде екен, жоғары деңгейде. Осы вақытқа дейін біздің қазақтың оқырмандары татар прозасы туралы көп білмеген еді. Китапка Ркаил Зайдулланың башлык, Ләбип Лиронның карамәче, Зөлфәт Хәкимнең паровоз хикәяләре, барлыгы 30 язучының әсәре кергән. Казак теленә татар жазучыларының хикаяларын, антологиясын чыгару үстендә үтә күп үлкен бер мыкты команда жұмыс істеді деп айтсақ болады. Хәзердә Казакъстанның барлык танымал китапханаларында, китап дүкәннәрендә сатылып жатыр. 2 китап та әдәби бергәлек проекты ярдәмендә дөнья күргән моңарчы шундый эшне Төркия һәм Азәрбайҗан язучылары белән башкарганнар.
Элемтелер безнең бүтән төрки халыклар белән бар. 20нчы гасыр башына кадәр бер мәдәният булган. Шуңа күрә без менә шушы чәчрәгән парчаларны бергә җыябыз, бер бүтән итәбез һәм үзара тату яшәргә дип хыялланабыз. Бу китапларны БРИКС саммиты вакытында делегатларга да тапшырырга ниятлиләр. Ел ахырына кадәр Татарстан язучылар берлеге Үзбәкстан, Чечен әдипләре белән дә уртак проектларны тормышка ашырырга планлаштыра. Лиана Бәхтиева, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы. Җомга көне шундый яңалыклар алып килде. Хәзер реклама, аннан соң аерышабыз. Хаватыр штурында мәгълүмат җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Классный отдых с одноклассниками – это класс. Классные заезды в детских оздоровительных лагерях компании «Татнефть» – это комфортно, вкусно, спортивно и креативно. Подробности по телефону и на сайте. Окружаем заботой беззаботное детство. Нужны деньги, а карточку заблокировали или с нее списывают деньги? Приходите в офис Центра Финанс и получите деньги наличными. Наличные деньги – это всегда надежно. Ждем в офисах Центра Финанс. Пусть сердце замирает только от счастья. В гемотест анализы для проверки сердечно-сосудистой системы от 290 рублей. А с промокодом еще дешевле. Только до конца октября успей обменять фишки на промокод со скидкой до 99% от стоимости всего заказа в приложении farmland.ru. Вот это я удачно в Farmland сходил. Игътибар, Илһам Шакиров исемендәге Татар моңа фестивале тәкъдим итә. Зур концерт. Бөек җырчы иҗатына мәдхия. 3 ноябрь, филармония. С 15 по 29 октября. Распродажа индийских товаров в бывшем Нарспи на Декабристов 154. Продсклад Победа. Чай черный принцесса Нури 100 пакетиков 169,90. Пряники с вишневой начинкой сладкие вечера 500 грамм 82,90. Доверьте ежедневные кулинарные хлопоты Кукмара, и приготовление еды превратится в настоящее удовольствие. Идеальное сочетание дизайна и функциональности. Кукмара обеспечит успех вашим кулинарным экспериментам. Исәнмесез, сезнең белән мин, Айрат Шамс. Якын көннәрдә республика көнбатыш антициклоны йогынтысына эләгәчәк. Атмосфера басымы күтәрелә һәм аяса. Хәзер тулырак. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Балташ һәм Яшелүзәндә алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура +7-8, төнлә -1-4 градус. Буа, Кайбыш һәм Апаста алмашынучан болытлы, яңгырлар көтелми. Көндез +6-8 градус, төнлә +1 градустан -3 градуска кадәр. Чистай, Аксубай һәм Ширмешәндә аязучан болытлы, урыны белән бераз явым-төшем. Көндез +8-9 градус җылы, төнлә +1 градустан -4 градуска кадәр. Түбән Кама, Минзәлә һәм Сарманда аз болытлы, яңгыр яумаячак. Температура көндез 7-8 градус җылы, төнлә 2-4 градус салкын. Әлмәт, Урысу һәм Баулыда алмашынучан болытлы, урыны белән яңгыр. Көндез +7-8 градус, төнлә +1 градустан -2 градуска кадәр. Республиканың туристик шәһәрләрендә явым-төшем көтелми. Зөядә көндез 7 градус җылы, төнлә 2 градус салкын. Алмашынучан болытлы булачак, яңгырлар көтелми. Булгарда көндез 7, төнлә 1 градус җылы. Монда да аязучан болытлы һәм явым-төшемсез. Алабугада температура көндез 8 градус җылы, төнлә 3 градус салкын. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник арыны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык.
Бары тек 20-21 октябрь күндігіне Farmland дәріханаларында санчиға 20% ташлама. Телефон 8-927-236-71-75. Сайт sanchi.rf. Qozonda oyoz bo'lashaq, yomg'irlar kutilmay. Kunduz 8 gradus жылы, tunla 0 gradus. Atmosfera bosimi normadan yuqoriroq. Ultra kumush bag'anasining 765 mm tashkil etashak. Jil tuni kunchiqishdan sekundina 3 metr shamasi. Dimlilik 64%. Magnit qiri tinish. Aliga shular. Motor yo'llar sizga.